Сәлам, малайлар һәм кызлар. Бүген татар музыкаль авангардның 20нче чыгарылышын сезнең хөкемгә тәкъдим итәбез. Казан халкы Ленин бабайның туган көнен искә алып агач утырткан татар кызы Эльмира Калимуллина беренче каналның голос тапшыруында катнашу белән тарихка кергән бу атнаның музыкаль яңалыкларын тума тапшыруы сезгә җиткерергә әзер. Бүген сезнең игътибарыгызга Мурат Гайсин алкогольгә каршы көрәш башлаган. Беренче каналның голос тапшыруында татар кызы Кос канаты җырын башкарып жюрины шаккаттырды. Дилә Нигъмәтуллинның 7 айлык кызы клипта төшкән. Айсылу Лерон Fashion Mama бәйгесендә 15,000 сум акча атмакчы. Лилиана Ирназарованың декрет ялы тамам. Ул улын садикка бирә. Диджей Разик һәм Айрат Сафин ни өчен төнне полиция участогында уздырган. Узган атнада җырчыларыбызның берсенә 33 яшь тулды. Шул исәптән текә тусы да узды. Кемнең туган көне икәнен тиздән белербез. Татар җырына нинди күлмәктән барырга, йолдызларның сәхнә костюмнарына кечкенә генә күзәтү. Кунак клип рубрикасында бер генә инглиз җырын башкармыйча Европа күләмендә танылган бердән-бер уникаль артист Таркан. Контактта артистларның сәер видеоларына күзәтү. Ә кунакта миллионнар мәхәббәте Раяз Фасыйхов. Мурат Гайсин алкогольгә каршы көрәш башлаган. Ярны ташламагыз дип аталган тәүге концертларында Мурат әлеге теманы күтәреп чыккан. Театральләштергән тамашада Мурат хәбәрнең кирәксез нәрсә икәнлеген исбатламакчы була. Менә шундый оригиналь адым. Аны кем уйлап тапкан дисәгез, авторы җырчы үзе. Тәүге концерт программасын 16 ноябрьдә Лаишның, 27 ноябрьдә Алексеевскийның аек тамашачысы күрә алачак. Ә уен көлкене бер якта калдырып, темага игътибар бирсәк, ул чыннан да актуаль бүген. Чөнки Россия халкының 70% алкоголь куллана икән. Бу һәр 3нче егет дигән сүз һәм һәр 7нче кыз. Яхшы эшкә алынгансың, Мурат. Шулай дәвам ит. Ишмәләргә төшеп су эчсәгез, тешне камыштырып салкынын, кулыгызны ятка сузмагыз сез, бакыр була ятның алтыны. Майда чәчәк аткан алма агачының алмалары пешми күзләрсез. Яшьли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Майда чәчәк аткан алма агачының алмалары пешми күзләрсез. Яшьли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Бу атнада бүтән татар сәнгатен ох иттергән вакыйга нинди дисезме? Әлбәттә, беренче каналда баручы Голос проектында татар кызы Эльмира Калимуллинаның Кос канаты җырын башкаруы. Эльмира татар, рус, инглиз телләрендә җырлый. Аңа бүгенге көндә 24 яшь. Ул Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының вокал, шулай КФУның икътисад һәм финанслар факультетын тәмамлаган. Кем белә, бәлки нәкъ менә Эльмира Калимуллина илнең иң шәп тавышы исеменә лаек булыр. Телевизорны игътибар белән күзәтсәгез, беренче каналда яңа гына голос тапшыру башланып китте. Жюри әгъзалары Александр Градский, Леонид Агутин, Дима Билан һәм Пелагея Ханова. Һәрберсе ошаган җырчыларны сайлап үзләренә команда туплыйлар. Хикмәт шунда, алар башкаручының үзләрен күрми, бары тик җырлауларын гына тыңлап сайлап ала. Безнең Эльмираны Пелагея үз командасына сайлап алды. Жюри әгъзалары Эльмираның инглиз телендәге чыгышын тыңлаганнан соң туган телендә дә җырлап күрсәтүен үтенде. Югалып каламасын инде безнең кызлар. Җырлауның бигрәк татар кызының матурлыгына сокланды жюридагылар. Күз тидермәгән булсалар ярый инде. Беренче каналның әлеге проекты хакында сүз барганын Эльмира җәй көне интернеттан белгән. Моңа кадәр мин проектның Америкадагы версиясын караган идем. Кызыгып киттем. Сайтка кирип проектның кагыйдәләре белән таныштым һәм гаризамны биреп карарга булдым. Август аенда шалтыратып Мәскәүгә кастингка чакырдылар ди Эльмира. Уңышлар телибез аңа. Припянулись барсуки. Дима, ты Дима уже.
Здравствуйте. Здравствуйте. Я одна повернулась, поэтому давай знакомиться скорей. Здравствуйте, меня зовут Эльмира. Я приехала из города Казань. Какие у вас прекрасные низкие ноты, Эльмира. Спасибо огромное. Очень красиво внизу. Там немножко в проигрыше, да, чуть-чуть вот в этом вокализе. Немножечко, но... Извини, на таком куске дыхания не брать. Да. А по мне так везде красиво. Очень красиво все было. Я очень рада, что я повернулась одна. Я надеюсь, что ты тоже, в общем, не расстроилась. Я очень счастлива. Спасибо вам огромное. Спасибо. Прекрасно. А сколько тебе лет? Мне 24 года. А ты прекрасная песня, все замечательно. Что ты поешь вообще, кроме таких композиций? Поешь на русском, на английском? Я пою на русском, на татарском. На татарском я поешь? Татарка, да. А можешь кусочек, буквально чуть-чуть чего-нибудь? Қас қанаты қат-қат була, ир қанаты ат була. Ши жерлерге кетсең болсаң, йөрәгім мен ашқына. Какое прекрасное мясо прям. Отлично. Я, например, люблю казачьи песни, да? Под ракитою зеленой. Вот это мясо, оно есть у тебя. И я очень рада, что мы можем его грамотно применить. Это не значит, что мы будем с тобой петь там этнические композиции, но мы обязательно мне вот как эту раз краску... кажется, что мяса здесь совершенно нет. Великолепная фигура. Оно прекрасное. Фигура потрясающая. Нет, я хотел спросить, что же вы такое едите? Спасибо огромное, очень приятно. Можно я обнимусь? Спасибо большое. Ура, спасибо. Ты клевая и очень красивая. Прекрасно. Малышка. Как зовут тебя? Эльмира. Спасибо огромное, спасибо. Дилә Нигъмәтуллинаның әни булуын белмәгән кеше калмагандыр мөгаен. Узак уйлап, барын да планлаштырып, 30 яшендә әни булды Дилә. Һәм бәби алып кайттым дип озаклап утырмады, иҗат эшенә дә тотынды. Һәм үзе генә дә түгел. Кем белән дип уйлыйсыз? Абыйсы Булат беләнме? Ире композитор Марат Мухин беләнме? Юк, белмәдегез. 7 айлык кызы Сәфинә белән. Бәләкәй кызчык әнисенең чираттагы клибында төшкән. Клип ничек клип чыккан, монысын вакыт һәм безнең тапшыру күрсәтер. Карамый калма. Карлап карасын дөнья киң, оҗмактай торган җирең, әни дип торса балалар, хатын дип торса ирең, кирәк түгел алтын көмеш, кирәкми тәхетедә, насыйп ит мине Ходаем хатын кыз бәхетенә, назлы сүзгә мохтаҗ күңел ялгызлыктан чыныкмый, эштә алган дәрәҗәләр салкын төндә җылытмый. Татар радиосы диджее Айсулу Леронның креатив кеше, матур кыз һәм кызыклы әңгәмәдәш икәнен бөтенебез дә бик яхшы белә. Ләкин актив Айсулу үзен башка өлкәдә дә сынап карарга ниятләгән. Ул иң модалы һәм иң яхшы стильгә ия булучы әни икәнен дә дәлилләргә тели. Конкурсны интернет сайтларының берсе оештырган. Беренче урынны алган әнигә 15 000 сумлык сертификат вәгъдә итәләр. Икенче, өченче урыннарга кечерәк призлар. Әлегә тавыш бирү бара. Сез дә яраткан алып барышыгыз өчен тавыш бирә аласыз. Бәлки Айсулуга сертификатлы булырга нәкъ менә сезнең тавыш җитмидер. Әниләр, бәбиләр клиплар темасына кереп киткәч, соңгы вакытта югалып торучы гаҗәеп тавышлы Лилияна Ирназарованың хәлен белеп алыйк. Башкортстан кызы Лилияна да әни булган иде. Хәзер аның улы Назарга 1 яшьтә 7 ай. Димәк, аңа армиягә детсадка барырга вакыт җиткән. Көне буена күрми тору бик авыр булачак. Һәм бу атнада егет беренче тапкыр балалар бакчасына барачак. Көне буена күрми тору бик авыр булачак билгеле. Шуңа уйлыйм да, йөрәгем кысып куя дип сөйли җырчы. Шулай да балага камилләшер, дөнья тану өчен яшьтәшләре белән аралашу кирәген аңлыйм. Шуңа да Назарны бакчага бирергә булдык дип сөйли Ирназарова. Иҗатка килгәндә Лилияна кил иркәм яныма дип аталган шаян клипта төшерергә планлаштыра икән.
Музыкаль десантта булган булсагыз, сез әлеге төркемне яхшы беләсез. Мәскәү егетләре DJ Razik белән Айрат Сафинга узган музыкаль десант онытылмаслык булган. Полиция участогы, поездагы стоп-кран һәм купеда чыккан гауга. Берне аңлавадыгызмы? Хәзер барысын да үзем сөйлим. Эш шунда, егетләргә пирамидада узган десант шул кадәр ошаган ки, хәтта алар вакытның ничек тиз үтүендә сизми калганнар. Шул ук төнне егетләр поезд белән кире Мәскәүгә кайтып китәргә тиеш булган. Акылларына килеп, сәгать телләренә күз салганда, поезд кузгалырга нибары ярты сәгать кенә калган була. Егетләр беренче очраган таксига утырып, вокзалга юнәлә. Перроннан әкрен генә кузгалып баручы поездны күреп, DJ Razik аңа сикерә. Менә Айрат мондый трюкка тиз генә алынмый. Яшь продюсер аптырап калмый, үзенең подопечныйын утыртыйм дип поездның стоп кранын тарта. Тартуын тарта, поезд туктый, менә шунда чыккан гаваны күрсәгез, тиз арада полиция килеп җитеп, егетләрне поезддан төшерә. Әлегә нарушительләрнең кем һәм ни өчен мондый эшкә баруын белгәч, полиция хезмәткәрләре тыела алмый көлә. Ярыла хукук сакчылары татар егетләре булган. Юкса эшләр Мәскәүгә патига чакырып, альбом бүләк итү белән генә тәмамланмас иде. Менә шундый эксперименталь егетләр бар татар эстрадасында. Егетләр, икенче юлы поездга өлгермәсәгез, андый экспериментларга бармагыз. Үземә хәбәр итегез. Мин сезне шушы студияда булса да кунак итеп чыгарырмын. Октябрьдә татар эстрадасының гламур егете Салават Миннихановка 33 яшь тулды. Кардая Салават. Шул хөрмәттән ул 18 числода үзенең Татар Стар кичәсендә дусларын җыйды. Күрәсең, бик тә бүләкләр аласы килгәндер. Мин дә бардым, ләкин бүләкләр бирмәдем. Киресенчә, үзем алып кайттым. Сезгә бүләк. Кайнар репортаж. Тума программасы бүгенге мега кичәдә җәмәгать, әлеге мега кичәнең исеме Татарстар, әлеге кичәнең төп хуҗасы, ике яклап хуҗасы. Беренчедән оештыручысы, икенчедән бүгенге кичәнең сәбәпчесе, туган көн иясе Happy Birthday Салават Минниханов. Салават, беренче ратта сине бүгенге туган көнең белән котлыйм. Беренче сорау, әлбәттә, теләкләрне җиткерермен. Беренче сорау, нәрсәләр бүләк итәргә өлгерделәр? Акча, инде күбесенчә акча бүләк. Ничә мең? Аларны әйтеп тормыйм, һәм чәчәкләр бүләк итәләр. Бүген әле менә миңа доставка цветов шалтыратып, Салават Минниханов, мен әйтәм, сезгә чәчәкләр дип инде. Мин аптырадым, конечно, Төмәннән чәчәкләр җиб. Һәм искә төшерә башладым. Төмәндә кайсы кыз белән танышкан идем әле мин дип. Юк, исемен язып җибәрдем. Мин инде 31 октябрь көн Төмәнгә барам. Инде алар белән күрешермен, барысы белән дә бик зур рәхмәт Төмәннәргә. Беләсеңме, синең өчен иң хәзер гомумән туган көнгә генә түгел, иң зур бүләк нәрсә ул? Бәлки язмыш тарафыннан бирелгән, бәлки кемдер сиңа кайчандыр тапшырган бүләк, нинди бүләк ул? Минем уйлавымча, иң зур бүләк ул менә якын дуслар, инде менә шул сәламәтлек инде әлбәттә, сәламәтлекне сакларга кирәк. Инде менә дусларга дигәндә инде тамашачылар, дуслар, менә бүген дә безнең чарага күп кенә кунаклар килде, шуңа күрә аларны күрергә бик тә күңелле, һәм инде аларның менә шунда булуы инде минем өчен зур бүләк. Серне ачтак буладыр, Салават ничә яшь тулган икән бүген Салават Миннихановка? Ачабызмы, юкмы серне? 33. Хөрмәтле дуслар, Салаватның туган көнен сезнең дә каршы аласыгыз килсә, безнең счетка 33 мең акча күчерегез. Салават, менә бу 33 яшьне юбилей дип атап буламы? Гомумән менә алдагы юбилейларыңа да берәр грандиоз планнар белән янып йөрмисеңме? Минем әтием миңа шалтыратып әйтте, улым, синең бүтән 33 яшең булмый, 73 булырга мөмкин, әле 33 яшь булмаячак. Шуңа күрә рәхәтләнеп яшә һәм үрләргә менергә диде. Тума программасында бүген
Безнең Салават Миңнехановның туган көне, әлеге туган көннән махсус репортаж. Салават, сиңа рәхмәт. Сине тагы бер кат котлыйбыз. Ә хәзер без киттек сиңа килгән кунаклардан бүләк җыярга, аларның матур сүзләрен әйтергә. Киттек, егетләр. Кызлар, егетләр, бүген нинди бәйрәм? Бүген Салаватның туган көне. Салаватның туган көненә бүләк алып килдеңме? Обязательно. Нинди? Аны бирдем инде уже, килгәндә үк. Нинди бүләк? Чәчәк, зур шундай букет алып килдем мин аны. Нинди чәчәкләр иде анда? Анда 3 төрле чәчәк иде, розалар, хризантемы, еще такие маленькие красивые цветочки. Гүзәлем булды безнең интервьюда. Айрат Мингазов, Татарстанның иң текә аранжировщигы. Айрат, син монда каян килеп эләктең? Студиядан. Студиядан, Барс Медиа студиясыннан. Син бүген инде бәйрәм икән беләсеңме бүген? Ну, бүген, по-моему, Салават Миңнехановның туган көне. Салават, сине чын күңелдән тәбриклибез. Ничә яшаңа бүген? Белмим, 76. 18-дер. 18? 18. Салават Миңнехановка бүләк алып килдеңме? Конечно, мин үзем бүләк. Кызлар, алга таба барабыз. Эльвинаны таптык без монда. Эльвина, привет. Привет. Кая югалдың син? Югалмадым? Сине күптән күргән юк. Начар излисең. Син әллә Салаватка зур бүләк әзерләдеңме шушы арада, югалган арада? Бүләген әзерләдек, әйе. Нинди бүләк? Әйтмим. Күрсәт алайса. Әлегә күрсәтмим, бераздан күрербез. Синеңчә Салаватка иң зур бүләк буларак нәрсә булыр иде ул? Менә Салаватның образына туры килерлек. Миңа калса аңа ак рояль. Ак ат. Ак рояль. Аппак. Ул бит уйный белми. Ничек инде уйный белә ул? Уйный белми? Ну, без утыртырбыз уйнаучыларын. Самое главное, ул аның янында җырласын иде. Кара эшләпәләр киеп, шундый стильный егет булар. Салават турында 3 сүз белән нәрсә әйтә аласың? Салават ул 3 сүз белән генә әйтә алмыйм. Нигә дисәң, чөнки ул минем иң якын бердән-бер дустым. Набис, бер генә куплет булса да, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Salavat. Happy birthday to you. Эльвина булды бүген безнең ТМА программасында. Эльвина, бик зур рәхмәт. Татарстанда, Казанда иң популяр саксофонист. Һәм бүген ул килгән монда нәрсә өчен? Салават Миңнехановны туган көне белән котларга. Ничек итеп котлыйсың син аны? Мин аңа саксофонда уйныйм, һәм инде безнең бергә дуслар белән бүләгебез бар аңа. Безнең шуның белән кичкенә генә ТМА программасы өчен әзерләгән репортажыбыз тамам. Сезнең белән булды диджей Вас. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Шушы урында елның иң грандиоз проекты Татар җыры хакында да бераз сөйләп үтим әле. Фестиваль башланырга 2 айлап вакыт калуга карамастан, аңа әзерлек тулы көченә бара. Оештыручылар быел тамашачыны нәрсә белән шаккаттырыр икән дип баш ватуын дәвам итә. Чөнки 13 еллык тарихы булган фестивальдә тамашачы нинди генә хәлләр шаһиты булмады. Билгеле, фестивальнең иң кызыклы моментларының берсе җырчыларның сәхнә костюмнары. Әйдәгез узган елгы костюмнарны искә алып үтик әле. Узган фестивальның пигында Африка мотивлары булды. Ышанмасагыз, үзегез карагыз. Лесенги майо киеп чыккан комбинезон ауга чыккан грициоз леопардны хәтерләтә. Шулай бит. Ә менә Вероника Кузнецованың киеменә карагач, ирексездән тәвә кошларын кызганып куясың. Бу итәк өчен ничә кош харап булды икән, ә? Узган елның тагын бер мотивы, ул да булса алтын су төснең өстенлеге. Айдар Галимов, Хания Фәрхи һәм Ландыш үз итте әлеге төсне. Өчесе 3 төрле җырчы булса да, бу төс аларның һәрберсендә үзенчә уйный. Әлбәттә, барыннан да бигрәк Алсуның образы сокландырды. Оппа күлмәктә сәхнә түрендә басып торган Алсуга сокланучылар арасында бер мин генә булмаганмындыр билгеле. Юкка гына бар гениаль нәрсәнең сире гадилектә димиләр. Шулай бит. Ә бу ел стилистлар безне ничек шаккаттырыр? Анысын вакыт күрсәтер. Барыгызны 22 декабрьдә Пирамидада ел вакыйгасы татар җырында көтеп калабыз. Социаль челтәрдә йолдызларның менә мондыйрак сәер видеоларына тап булдың. 1000 кат ишеткәнче бер кат күрүең яхшырак диләр бит. Әйдәгез, бергәләп карыйк.
Bu atnada Kunak klip rubrikasında Türk jırçısı Tarkan. Tarkan hakkında bik uzoqlap ham bik demlep silep olur idi. Ул birgine İngiliz jırında boshqarmıcha Yevropa ko'lamida tanılgan birden-bir unikal artist. Og'imga yermi o'z yuzin, o'z tilin saqlab shunday yuqorilikqa erishishi uchun ayrim respekt anga. Turkiyada yigitni pop muzika prinsi deb ertalar. Ул bugun muzikal kompaniya xo'jasi, bik populyar jırchi, prodyuser. Onun bik ko'p platin albomlari 19 million tiraj bilan sotilar. Shunisizni aytam, yigit hali uylanmagan. Boshqa sizning vaqtingizni olmayim, aydagiz birgalab klipni qaraylik. Aynada bakıştım, yeni ben miyim? Kendimle tanıştım, dünümle bugünüm, can ciğer kusar mısın? Geç oldu, temiz oldu, geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyetim, cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyetim, cennetten gelen bir melekti sanki. Her şeyim tas tamam, yapmaya çalıştım, yazlım kışlım, bir de yanına yakıştım. Dünümle bugünüm, can ciğer kusar mısın? Geç oldu, temiz oldu, geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim, cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim, cennetten gelen bir melekti sanki. Şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süslem o dudaklara, doyamadım. Sünden o gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyuma şeytana, bak duramadım. Kim? Aynada bakıştım, bu yeni ben miyim? Kendimle tanıştım, dünümle bugünüm, can ciğer kusar mısın? Geç oldu, temiz oldu, geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyetim, cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyetim, cennetten gelen bir melekti sanki. Şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süslem o dudaklara, doyamadım. Sütten o gerdana, bir çıkar ki meydana,
Сәхнәдә бер дигән моңлы җырчы, гаиләдә яхшы ир һәм үрнәк әти. Дуслары өчен Татар Петросяны. Әмма тымада ул бүген кунак. Каршы алыгыз, Раяз Фасыйхов. Siz әйтерсез бәлки миңарга Әйтмиләр бит кайтып урар идем Әйтмиләр бит кайтып урар идем Яшелек дигән күзәл илләргә Очкан кышын бәлки син әйтерсең Яшелек дигән илләр каякта Ялын аяк йөгереп кайтыр идем Юллар булса әгәр шул якта Очкан кышын бәлки син әйтерсең Яшьлек дигән илләр каякта Ялын аяк йөгереп кайтыр идем Юллар булса әгәр шул якта Раяз Фасыйхов бүген бездә кунакта, Тыма программасында. Раяз, сәлам. Сәлам, Айбар. Зур сәлам, зур кешегә зур сәлам. Ниһаять минем үземнең белән бер буйда булган яки миннән кичкенә булган җырчылар бетте. Арсеналда шуңа күрә инде хәзер ул көннәрдә килеп җитте. Миннән озын җырчылар килә башлады кунакка. Җырчы шундый бар, җырчы бик булыр. Айбаздан бик булыр тиеш. Шуңа күрә мин җырчы түгел бит инде үзем. Сине күрергә бер генә сорау уяна минем. Син үзеңнең шушы тормыш юлыңда баскетбол яисә волейбол белән шөгыльләндеңме? Һәм мондый тәҗрибә булдымы синдә? Әлбәттә булды. Мин баскетболны белән бик алайык шөгыльләнмәсәм дә, баскетболда чөнки мин кичкенәдән тальян гармоннар, баяннарда уйнап йөргән булганга күрә бармакларны саклый идем. Жәлли идем, ничектер һәм шуңа күрә баскетболдан бик яраграк йөргә тырыштым. Волейболны мин яратып уйныйм. Хәзер бүгенге көндә дә һәм ниндидер даже университетта укганда без 3нче урында да калдык, ничектер тырыша. 3нче урында? Музыкантлар бит о. 3 команда арасында дыр инде. Юк, ул музыкантлар 3нче урынга менүсен өчен ул бүтән факультетларга бик базар булды, чөнки безнең практически уйнаган булмады. Бүгенге көндә дә син уярга тырышасың, йөрисең. Бүгенге көндә тырышам, ләкин бик тырышлыгым әз булгай. Барып җитеп кенә булмый. Менә спорт темасын кузгатканбыз икән инде. Хәтерлисеңдер, телевизорда бик күп сөйләделәр, гәҗитләрдә яздылар, интернетта яздылар. Австралияле бер парашютист 39 километр бейеклектән сикереп рекорд куйды. Исән калганмы? Исән калды, Аллага шөкер. Хәлләрен сорады. Синең шушы тормышта берәр нәрсә буенча рекорд куеп, Гиннеслар китабына керү теләгең булмаган идеме? Куясың килмәгән берәр рекорд. Әйтик, бер юлы баянда, тальянда уйнап, баскетбол, волейбол уйнау рекорды. Юк, мин шундый кеше, мин рекорд куярга кичкенәдән ничектер омтылмадым. Андай авыртуым юк мин кешедән. Ул бит рекорд куя, шундый кешеләр дип уйлыйм мин, алар үзләренең теге заниженный самооценка дип әйтәләр бит, ничектер кеше алдында үзенең нигә күтәрер өчен. Без рекорд куя алабыз гастрольдә иң озын, иң шундый зак итеп, туктамыйча карта уйнау буенча белән рекорд куя алабыз без. Карта уйнау. Син аны үзең дә беләсең. Мен үзем дә беләм, әле мен хәтта рекордлар Гиннеслар китабына заявка да җибәргән идем. Шул кадәр җүләр юк әлегә килмәде. Юк, җавап килде. Шул кадәр җүләр рекордларны без китапка кызганыча каршы яза алмыйбыз диделәр. Җүләр түгел, буны карасыз. Гафу итегез. Менә кулны менә бу ниләре мускуллары авыртып бетә. Без ул рекордны куя язып, без аны фиксировать итмәдек. Булат Нигъмәтуллин, Илнар Сайфиев, мен һәм Булат Байрамов булды бугай. Без бер 5 ел элек Себергә барганда, Казанда ничек утырып киттек, практически барганча уйнадык. Ничә сәгать? Онда бер 14 сәгать тирәсе минимальны. Менә җырчылар арасында иң шундый яхшы уйнаучы кем ул дип саныйсың? Я үзең саныйсыңдыр бәлки. Кем ул? Менә погоннар куючы шундый. Белмим дә инде. Ничек дип әйтим, мин консул үземне мактарга яратам. Юк. Җырчылар арасында иң яхшы уенчы ул Фирзар Муртазин. Фирзар Муртазин? Әйе. Картежник еще тот. Заятли картежник, аны дурак та калдырып куймый, погон кую турында син даже өметләнмәде. Шуңа күрә Фирзар Муртазин белән бер үк акчага карта уйнамады. Акчага карта уйный күрмәгез. Рекордлар дидек, менә шушы иҗатыңда синең бәлки максат куеп, шул максатка барганың һәм ирешкәнең нинди примерлар китерә аласың? Менә шушындый максатым бар иде, шулай булдым. Яисә әле булырга хыялланам ди. Әле мин менә искә төште ул син сөйли башлагач.
Казанга килеп, әле студент булып жүргән вакытта, әле җырлый гына башлаган вакытта, әнинең сүзе бар, улым, теге алтын барс ала, бу да алтын барс бара, шул алтын барсның җимелтәп торган бриллиант күзләрен күрәсе килә, син аласың бейне дип. Менә иң беренче максатларым берсе, теге ирешкән максатларым, иң күңелләрем шул булганды. Әлбәттә беренче инде теге профессионал җырчы булу, сәхнәгә чыгу, кичкенәдән калган булса, менә ансы инде бигрәк тә шундый күңелле булды инде. Ул беренче барс бик якын бит. Син теге гадәттә Голливудта бит Оскар алсалар, микрофон каршына чыгып, мин әлегә алтын барсымны якыннарыма тапшырасым килә, мин рәхмәт сезгә дип. Менә шундый бер речь әйтмәдеңме, сүз әйтмәдеңме? Речь әйтерлек түгел. Менә мин шуны әйтәм, мин 2008 елны бугай алдым беренче алтын барсны. Томандагы кебек бит нәрсә, мин шулай тутып торам, минеке бу юк. Анда аны ул записьне карасаң әле дә мин ничектер күренми ул, ләкин каушалган бүгенге көндә мин ел сайын теге менә уже бу 4 тапкыр алтын барс премиясе лауреаты, 4-нчесен алганда да әле мин тиз булуннары калтырап тора, чөнки ул чынлап та безнең иҗатыбызны бәяләү. Мен дә күнеккәнсең дип уйлаган идем. Син теге беренчесендә бәлки бераз каушагансыңдыр, икенчесендә киткән һәм сиңа теге гадәти бар. Юк, алай түгел син ялайса. Юк, менә мин алдалам инде хөрмәтле тамашачыларым да, син дә алдалайсың килми. Һәрбер сәхнәгә чыгу ул минем өчен бер ул бик авыр дип әйтмәйбез, ул бик дулкынландыргыч мизгел. Шуңа күрә, әгәр дә инде менә ул профессионал яктан да язылган да, ул доказать ителгән, исбатланган да, әгәр дә син сәхнәгә чыкканда син бераз гына каушамыйсың икән, димәк син артист, җырчы буларак син инде үлгәнсең дигән сүз. Менә бүген син хәзер минем программа киләс бераз каушау хисе кичерәсеңме, юкмы? Ничек хисләрең? Мин синнән каушамыйм бит инде. Әгәр дә мин тамашачыларны менә хак күрсәм, монда бер 20 кеше хәтта утырткан булсаң, каушама булыр инде. Абулай, мин каушамаска тырышам, ләкин инде ул сизелә дә, бераз гына булырга тиеш. Теге без программа алдыннан эшкән карвал үзенекен эшләде. Ник әйтәсең инде? Әйтмәсәң. Ярар, анысын кисеп куербыз. Райс, Оскар диде кеме? Оскар дигәчтем, хәзер минем искә төште синең кино тәҗрибәң. Син 2 тапкырмы, 3 тапкырмы кино? Салама инде ул кино дип аны дип мине зурлап әйтмәсе. Юк, менә тәҗрибә булып кала. Син бит кино, ул синең өчен бер эксперименталь жанр. Син анда төштең. Актерлык тәҗрибәсе дип әйтәсе килсә, минем өчен бик зур ни булды ул. Бер адым атлау булды, үземнән теге сынап карау. Синең адымың без беләбез, бик зур. 2 метрга җитә. Агроном ады. Агроном миңа кичкә вакыт әйтәләр, син буен узың, син әнем агрономга укы дип, шуңа агроном. Кино ягына килгәндә мин теге актерлык тәҗрибәсе буенча нәрсә әйтәс килә. Кичкенә вакытта бит инде без яратайк үзебезнең авылда бар авылның театры, һәм без анда төрле спектакльләргә катнаштыралар. Мәктәптә, ул драма түгәрәкләрдә үзешчәнлек белән эшләп, аннары инде мин зур эстрадага аяк атлагач, инде профессионал актерлар белән инде аралаша башлагач, менә минем өчен иң бүгенге көндә яшьләр арасында иң абруйлысы дип әйтәм Искәндәр Хайруллин, брат, бик хөрмәт итәм. Ул безнең карый аңа. Сәлам. Теге 2 меңне бирер, Раяз, борчылма, бирәм диде. Ярар инде аны да әйтмә инде, бөтен секретны әйтә. Менә шуңа күрә бу ничектер проектка чакыраш, минем Барс Медиа тарафыннан төшерелгән киноларны караган бар иде, һәм шундый күңелләре һәм шундый удачнылар бар. Ул әтәшсез иртә дисең, ул теге әсәле алтыннарны төрүнә хәзинәме шунда нәрсәдер. Шундый нәрсә. Акбарс банкы дип аталган. Культ Акбарс банк, Россельхозбанк анда нәрсәдер. Анда унилар шуны миңа шады, менә Илдар Әхмәтовның мәсәлән унявы. Ул анда бер җүләрне уни, анда күрсәң, менә менә син Илдар Әхмәтовны беләсең, димәк, концертлы вакытта. Ул ничек кылара белә? Аны бит кеше сәхнәгә чыккач, мәсәлән, белми. Ул баса да хисләргә бирелә идем. Дөресен генә әйткәндә, Илдар Әхмәтов хәтта уйнамады да. Ул ничек бар шулай төште? По жизни дурак дип әйттең инде син хәзер. Син айбас бигрәк күңел. Син Илдарда карап утырадыр без. Илдар, теге 2 меңне бирермен. Ул да бирә. Менә нәрсә әйтәсез килә. Менә шул вакытта, менә миңа шуны хәтле шады, минем дә шулай. Мин дә менә Алла бирсә, Барс Медиа белән контракт төзеп җибәрсә, мин дә чакырсыннар, көтеп җөрим, аны теге битне әйтергә ярамый. Мине төшерегез әле. Мине төшерегез әле кинолар бит. Юк. Алай булмый бит. Шуннан инде башта ниндер проводник булып, анда
Остан башладылар. Yok astarak olsa dvornikta. Onda проводник формалар бердилер анда. Поезд китерге тура айда кирип жүрөбүз тизгине. Кирип минчелер ясап жүрөм анда тигилей бай. Менә шундый кызык. Анары инде серьезныйрак бер проект булды. Ул инде безнең миңа төп рольне башкарырга шундый зур мөмкинчелек бирделәр. Бу проектның исеме? Бу фильмның исеме Нәрсәле? Сез ишеге төштегез, Мөнир? Юк. Без төштек Илшат Валиев, мин, Венера Шамиева, Дилара Илдинова. Нәрсә дип аталар әле ва? Менә җәмәгать үзенең иң төп проектының исеме шулай яхшы хәтер. Менә Каушау шулай әйтә. Мин даже каушаганда сәхнәгә чыгып үземнең иң яратып җырлаган җырларымны да сездән онытам. Карвалол булышмады. Язмыш шуклыгы дип аталар. Менә, ниһаять искә төшердек. Язмыш шуклыгында син Карвалол дигән әле миңа әйберен концерт. Карвалол. Ва, айвас точно, исемен искә төшерде. Менә ярый, татар киносы дидек без, ләкин синең беләбез без шит илдә төшерелгән киноларны, рус киноларын карарга яратканлыгыңны. Сөйләшкәндә булды ул темага беренче тапкыр. Фәлсәфи кинолар яратасың, уйландыра торган кинолар яратасың. Мин спецэффектлы кинолар яратам. Һәм кинотеатрда карарга. Соңгы караган кино, менә соңгы караган һәм чыннан да тәэсирләнгән фильм. Соңгы караган кино ул дөресен әйткәндә, Бэтменның соңгы ни булды? Эпизоды булды. Бик алай тетрәндергеч булмады. Ләкин спецэффектлар яхшы. Спецэффектлар алаяк түгел. Аның теге вариантларында күңеллерәк тә. Бар әлбәттә. Но бүгенге көндә дә мин тетрәндереп йөри торган фильм ул Леонардо Ди Каприо төшкән начало фильм. Башлангыч дип татарча. Башлангыч. Ул анда хәтерлисездер инде. Төшкә кереп анда кешене бик хикмәтле икән. Менә үзе ахырда менә үзенең кул чапканын физиктә калды. Кеше юк кырыда син кул чапып утырасың. Әллә бу кинотеатрда булдымы? Кызгач каршы кинотеатрда карый алмадым мин. Син өйдә бармы? Кино карар өчен син кинотеатрда. Бәлки син шушы теләгең белән өйгә дә зур кинотеатр алып куйгансың. Шундый менә минем әле цокольный этаж уйланып бетмәгән теге проектор нәрсә. Мин проектор куеп бәлки эшләрмен инде. Зур кино. Ике вариант: бильярд или кинотеатр. Мин сиңа хәзер аласы язылып куям кинога. Бильярд әлләнсә яхшы уйный беләм дип әйтмим, ләкин кино карарга килермен Алла бирсә. Чипсы, пиво синнән. Сөйләштек. Сөйләштек. Сез свидетельләр. Менә кино. Әйттең бит син татар киносына төштең. Бәлки синең шулай ук берәр нинди шит ил киносының ролендә катнашып беләсең. Менә шул сорауыгызны яратмый берегездә. Ул теге нидән башлана? Менә теге журналистлардан башлана. Сез шит илчә җырлап, шит ил. Юк, Евровидениягә шит илчә түгел. Менә әйтик, мин гади гына әйтеп аңлатам сиңа. Синең шит ил киноларында нинди рольдә уйныйсың килә? Әйтик, теге мачо красавчик ма яисә эпизодический рольләрдә. Эпизодический рольдә син бит инде хәзер проводник. Чыктың, блеснул и шәкер киттең. И шул җир өчен генә карап утыралар. Бу бит безнең татар малайлар яз бит. Проводник була. Син дә җирен бар. Тимур Бекмамбетовның фильмы. Ночной дозор? Юк. Ирония судьбы? Юк. Голливуд. Ожидание. Особо опасен да. Анда алар инде нитеп безнең урус актеры кем әле? Хабенский. Константин Хабенский анда теге тышкан белән күзе белән бер генә күренде. Менә бит эпизодический роль. Менә шундый бер эпизодический ни бирсәләр мин. Yok, ben aytayım işte, senin проводник rolünün tecrübesi var, проводник itip şakarga bulasın. Adresime Steven Seagal'ın var idi, bir kinosu... Spielberg? Yok, Seagal'ın. Темная территория. Yok, ol tugul, poyezda, birinci epizodda poyezdaydı ol, ikincisinde... Şol indi, şol. Min Темная территория ikincisini ettim, ne dip atalı ol. Anladım indi, anda tigi stealthlarında kapçalar, Sputnik jibereler de, Sputnik bilen atıp şoratmakçı bo'ladi. Sen olmadı ikinci kino turunda söylüyorsun hazır. Steven Seagal'ın birinci kinosunda ul kok bulup oynadı. Karabilde. Ondan sonra oynadı. Захват diye var. Захват 2 территории. Міне. Анда как раз поездда Чырга была проводник ролінде. Чырга риза ма сен да, әгер тагын төштеләр. Риза. Yok, менә шулай да төп рольне алмасын син. Әйтик, нинди образда күрәсең үзеңне. Әйтик, нинди романтик образдамы, яисә егетләр бит инде алар хыяллана күбрәк. Теге атырга, автомат. Инде атырга, шартлатырга, манчырга, тандындың шат. Димәк син уйнар идең? Берәрсен кыткарга, ахырдан матур гына иләнешергә. Юк инде теге.
Закат. Ахырдан теге пляжда коктейль ішіп. Ахырдан титры. Раяс васы. Титры. Ахырдан титры. Анда теге 100 000 титрлар арасында менә дип якынларга дип. Монда не істеп дип отырасың. Раяс, біраз гына шундый жүлә фикерләр белән алыштык. Хәзер біраз гына мин тәкъдим итәм серьезный темаларга сөйләшеп алырга. Ул да әлбәттә җитди дип әйтергә. Үзеңне җитди дип күрсәтәсең килә. Үземне генә түгел, син дә җитди дип күрсәтәсең килә. Алсам монда әллә нәрсә уйларга мөмкин. Мин сәхнәдән беләләр җитди икәнен. Җитди тема бүгенге көндә ул да синең якынлашып килүче концертың. Сольный концерт 10 ноябрь. Уникс концертлар залында. Әлеге концерт турында әлбәттә син әйтерсең хәзер журналистлар хәзер нәрсә була дип сөйләрләр дисең. Үзең әзерлектәр бүгенге көндән ничек бара? Авыртып та торасың дип ишеткән идем. Бүгенге көндә кызганча каршы әзрәк сәламәтлек какшап китү аркасында бик күп эшләр тормоз ителә. Шуңа күрә терелләргә тырышабыз, дарулар эчәбез, итәбез. Лечимся, урысча әйтмешли, ничектер. Әзерлекләр яхшырак барар, әйтәм бит, менә сыра кайфым төп китте. Сразу аңлансындыр инде, бик күп җырлар язылмаган, бик күп эшләр эшләнмәгән. Кичә репетициядә булып карадым, ләкин җырларлык түгел әле. Безнең чөнки минем концертта инде ул елдагыча мин тере музыкаль ансамбль булачак Барс Медиа, уен кораллары ансамбль анда. Ул күбрәк сорый дип әйтәм, нежели теге biz bit elengan anda basıp turalar kimdedir maymunlar anda sensatörler şekilde bunlar tipçil. Minikler oynayışa. Şuna şul ağırlığı var hem alar nичектер ялгышсызlıklar bilen hatasız oynarga tırışalar hem min de jırlarga tırışam. Ул şuna canlı diп әйтәбез bu көндә. Ул теге кычкырып әйтәбез. Тере тавы жалды. Ул теге аптыратырлык әйбер өчен без әйтмәйбез. Biz tırışabız nичектер сифат ягын үзгәртергә үзебезнең татар концертларының ничәмәлебез ничектер бер рамкага салдык та һәм шул рамкадан бөтен 500 артист эшләргә тиеш. Без әзрәк кенә үзебезнең юнәлеш биргә тырышабыз һәм ул юнәлеш ул тере музыкантлар. Мин теге тере тавыш дип үземнекен тере тавыш дип әйтү битне аннары бигрәк ни кызык була ул анекдот кебек. Ничегендә син җырчы була торып чыгып шунда үзең җырламага син нәрсәгә эшләргә ул концертны мин аңламыйм. Ләкин бер кешендә мин критиковать һәр кешенең үз эше, ничек эшләргә кирәк эшләсен, монда халык ничек сине кабул итә. Әгәр дә карый икән карый, карамый икән карамый. Безнең менә үзенчәлек шунда без тырышабыз инде бүгенге көндә музыкантларны. Синең менә шу музыкантлар нинди инструментлар бар синең коллективта? Бас гитара, ритм гитара, бас гитара, соло гитара дибез, барабан, клавиши, шул баян, менә шул җитә. Бэк вокал, саксофон һәм тагын бөтенсен әйтеп бетермим. Искә төште, узган елгы сольникларыңда син шулай эксперименталь рәвештә безнең татар халык җырларын башкару гадәтен керткән идеңме? Үзеңчә икенче манерада башкару. Яңа сулыш. Ритм блюзга да керттек, соул стиленә дә керттек, ничектер бу нәрсәне ата, бу аңлата безнең күп сораулар бирәләр бит әле. Татар җырларын мировой кум сәхнәгә күтәргә була. Була, әгәр дә сифатлы эшләп нитсәк, чыгарга була. Носта дип бөтен дөнья дишәле. Носта без нәрсә дип. Нинди телдә җырлана? Нәрсә дип җырлана? Белмибез дә, ләкин ул безгә ошый. Чөнки без аның сүзләрен белеп безгә ошамый, безгә аның көе музыкасы ошый, үзенең күңеллелеге җиңеллеге белән. Шуңа күрә тырышсаң, әгәр дә аңа ничектер нидер яңа сулышлар өреп яңа ремейклар, яңа нәрсәләр эшләсәң, менә мин узган ел ай булдым җырын, ничектер яңа сулыш керткән. Халык ничек кабул итте? Халык бик сызгырып кул чабып. Башта аптырап торганнардыр, нәрсә? Башта аңламадылар. Башта без әйтмәдек тә, хәзер мин сезгә татар халкының ай булбылы җырын дигән булсам, көтү утырай. Качан баян уйныйда, качан рәис ай булбылын дип җырлый башлады, димме? Ә монда шундый стиль, шундый блюз сол кушылган шундый смешанный стильдә башланды. Әле мен дә үзем теге инструментта уйнадым. Анда бер кеше аңламаган, анда ай булбылым дип җырлый башламчы бер кеше аңлаган иде. Быел булачакмы шундый экспериментлар, бәлки. Сен мәсәлән булай җырын әйтүеңне, әлбәттә син үзең калды. Быел халык җыры булмый, халык җыры түгел. Быел бер җырны кертәм мин. Шундый ансат диско стилендә эшләйм. Диско? Әйе. 80-й бит. Бу үзеңнең җырыңмы яисә? Бу минем җыр түгел, бу классика. Бу классика. Татарның классика. Бүтән кеше дә белә ул җырны, ләкин әлбәттә мин хәзер инде әйтмим, нинди җыр була ул.
Ул җырны мин җырлый башлагач бөтен кеше миңа кушылып бер җырлар деген өмет бар. 50% хотя бы иштән җырлап утырачак. Һәм ул бу стильдә күңеллерәк тә яңгырар кебек. Шуңа күрә карарбыз. Үзең менә хәзер диско дидең, соло фанк дидең, үзең гомумән син меломанмы үзең? Аңлыйсыңмы? Татар җырчыларынан тыш, татар музыкасынан тыш, чит ил музыкасын һәм тыңласаң ниндирәк стильләргә үстенлек бирәсең? Мин бик загружаться итәргә тырышмыйм. Булай да безнең тормыш шушы музыка, каты тавыш не белән бәйләнгән. Мин үзем релакста, үзем тынлыкны яратам. Мин мәсәлән балыкканда күбрәк инде ул менә чыгып утырасың да, мин аны сөйләгәнем дә бар инде. Авылга кайтсам мин үземнең кичкенә вакытта йөргән, көткән җиргә чыгып утырам. И нине кулакны настраивать итә башлыйсың. Тынлыкка. Утырасың да, ялыта, башта менә мондагы тавышлар ишетелә, җил тавышы ишетелә, аннан каядыр карга кычкырганы ишетелә башлый. Менә шулай уже пока уже тегендәге шикеркәнең сызгырган тавышын ишеткәнчә настраиваешь, и всё, менә шулай ялыта. Булай теге беләсеңме, әгәр дә аларны күбрәк тыңлый башлайсың икән, ул Западны, Американы, урысны тем более инде мин бик тыңларга тырышмыйм, чөнки алар үзләре шуннан аларга тырышалар. Посредниклар кирәк. Безгә посредниклар кирәкми теге нидә икән. Вот, шуңа күрә без үзебезнең аханебезне, үзебезнең татар музыкасына да ничектер яңа сулыш кертә алабыз үзебезчә. Менә без бит сине белән бүген уже икенче төрле яшәбез. Безнең үзебезнең сленг бар. Әлбәттә. Татарча сленг бар. Үзебезнең аралашу стиле бар. Яшьләрчә. Шул ук сөйләшүдә, шул ук обыденность, шул ук көнкүреш, менә киемдә үзгәреш хәзер. Менә музыкада да шул ук бар. Музыкада шул ук син уже күбәләкне бүген уже безнең бабайлар җырлаган кебек җырламыйдыр. Шулаймы? Менә справа артында. Битбокс каҗырдым мин. Ай. Битбокс как было круто. Менә шуңа күрә любой даже эстрада жанрында да, халык җырларында җырларга була, алып чыгарга була уже менә шушындай үзе. Без бит теге ияләнгән әгәр дә концертка чыгып баяңа бер халык җырлый без икән, безгә теге кулчабырлар дип. Безгә кулчабалар анда бабайлар, әбиләр, вот ретроманнар дибез инде, алар теге искә төшереп яшь вакытларын җырлап теге яшь вакытта җырларын җырлап үткән. Шул гармонга җырлаганнар аны бер 50нче елларда шул килмәгән. Хәзер шул гармонга җырлап торабыз. Нишләп шулай булар диез. Безнең максат синең кебек, минем кебек яшьтәге җегетләр, кызлар менә бу ой булбулымнарны, алмагачларын, мин җырлаган карлаганнарны икенче төрле гашыйк. Икенче төрле итеп тәкъдим итеп, шул вакытта саклап та калды. Чөнки менә күп кенә хәзерге менә минем яшьтәгеләр ул ойбыл-булымны чыннан да менә шул Западка үзенә Америкага ияреп онытырга мөмкиннәр. Монда шул ойбыл-булымны син беренчедән аларга тәкъдим итәсең. Һәм алар беләләр, ишеткән бар иде, ләкин кабул итәчәкләр алар. Ләкин ул теге восприятие өчен инде кабул итү өчен аларга уже җиңелрәк була. Мәсәлән, Алмаз Гайфуллин бик тә яхшы дигән хәбәр килгән иде. Алмаз Гайфуллин ул Илназ Сафиуллинның конкуренты. Алмаз ул үзенең романтик стиле белән чыкты. Ул стиль белән чыккан Илназ Сафиуллин. Менә ул яңа шей минем өчен. Действительно, аннар ул шундый аранжировкалар белән аранжерлар менә Илназ Сафиуллин, да, миндә Илназ Сафиуллин. Алмаз чистагына гитарада. Мин хәзер көтәм беләсең нәрсә көтәм? Чистагына баянга уйнап җырлаучы берәрсен көтәм. Фирдәр абый Муртазин заманында бит. Сөйләр үтәр теге, ничәшәр көн концертка теге Кызыл баян бишрәне. Бер генә минутка барсында. Менә шундый берәр җырчы көтәм мин. Баян белән генә чыгып. Баян белән генә чыгып, и провал булачак, конечно. Демәк, синең уйлавыңча, мондый жанрларны булай гына бер генә инструментны тәкъдим итәргә ярамый, кирәк күбрәк. Ул мин сиңа әйтәм, әйтәм бит, мин бер кешедә критика әйтмим. Менә син сорадыңмы, ошый дип. Мин әйтәм, ошый, шамый. Мин аны әйтә алмыйм. Мин теге бит навязывать итмим сиңа. Брат, бу начар, бу эшләргә кирәк. Мин үземне андый теге ни дип уйламыйм. Мин һәр вакытта да әйтәм. Комплекс булырга тиеш. Менә концертта былай. Менә син ресторанга керәсең, заказываешь салат, первый, второй, чай, чизкейк, Нью-Йорк, һәм нарын счет бирәләр сиңа. Вот, монда концертта наоборот башта түлисең, билетка, ана кереп утырасың и көтәсең. Ниндер рухи азык. Ашау түгел, рух язык. Менә концертта акча. Әгәр шунда только сиңа бәрәңгә генә ашатып торалар икән. Име? Була андый вакыт. Гел бәрәңгә. Берәү чыга да бәрәңгә ашата сиңа. Икенче җырчыга тоже бәрәңгә бирә сиңа. Кызык буламы соң?
Кемгә ничек? Минем бабаем бәрәңгене бик ярата. Мин бәрәңгене тоже бер 2 рожь алам. 4-нче көнгә туйдыра. Сен әйтик бит башта ресторанда счетны ахырдан китерәләр идең. Бәлки концертларга шундый система кертергәдер. Халык килә концертка. Концерт ошый икән, җырчылар ошый икән. Әйтик, билет бәясеннән күбрәк түли. Билетта куелган 500 ул түли. Миңа бик тә ашады, мен сезгә 1000 дип әйтә. Әгәр дә ашамый икән, гафу итегез, мен ашамады 100 тәңкә генә бирәм сезгә дип. Бу система безгә ярашыйды. Син бу предложение Радик Иванович Артемьев кайтып карале. Аннан иштерсен. По финансам, по бизнесу ул вариант Рәсәйдә бармаячак. Вариант бездә була алмый. Була ул әгәр дә син ниндер ресторан алып, мәсәлән, как меню предлагаешь. Менә бездә бүген җырчы, шундый җырчы бар, кайсын тыңлыйсыз? Раязны тыңлаганда, шуның хәтле, ни тыңла, шуның хәтле ни тыңла. И әйтәләр так. Давай миңа башта менә бер ярты җыр менә. Күп кирәк миңа җыр. Менә шулай булганда мәрә кызык була. Айваз утыра так, раязрыда мин бер генә күп җырлап, туктатыгыз. Җитмей. Мин можно егә кайта. Ланчбокс сказал да. Заверните в пакет. Менә шундый абсурдный не була алмый. Бездә концертларда мин просто нәрсә әйтәсем килде, һәрбер җырчы, һәрбер исполнитель, һәрбер мәсәлән ул бит бик зур ответственность дип әйтәбез инде. Ала кеше сәхнәгә чыгып баса да бер күренде. Халык шатты икән. Менә шуннан башлана бөтен проблема. Бөтен проблема шуннан башлана. Әгәр чыккач ошатмасалар, әле синең проблемаң юк. Әле син эшләргә можешь, пока син ошат. Менә качан так былай җырлап карыймын. Аха, чыктың җырладың, ошатырлар. Проблемасы нәрсә? Проблемасы нәрсә? Чыктың җырладың, сине тәү булып, сине күтәрделәр, син прям сызгырып. Менә икенче тапкыр чыкканда шулай айта аласың. Минимум дигәндә нәкъ шуның кадәр көчле итеп чыгыш ясарга кирәк. Инде әлбәттә максимум дигәндә оннан да күтәрергә кирәк. Мин сиңа нәрсә әйтәм, барыбер планканы куя тамашачы. Менә нәрсә дип җырлый әле? Сәхнәдән берәү китә дә, сәхнәдән килә, китә, тамашачы хәл итә. Ул соңгы сүзен әйтә. Исенең җыр. Анда кемдер бәлки тыңлап тормыйдыр сүзләрен, ләкин именно сез, хөрмәтле тамашачылар, безнең менә алдагы яшәешне яшәү җырчы буларак, сәхнә кешесе буларак сез решать. Зур кошельклары ясы буларак та сез. Әлбәттә сез хәл итәсез. Раяз, бик күңелле дискуссиягә кирип киттек. Беләсеңме, миңа килә бик күп монда артистлар, алар белән сөйләшәм. Менә синең белән ничектер бер дулкын таптым мин. Шу дулкынны дәвам итеп нәрсәгә әйтәсем килә, синең яхшы эфирдан тышта яхшы беләм, синең юмор хисле икәнен беләм. Һәрбер темага синең менә сәхнәдә карап торам, күзәтәм. Һәрбер темага синең килеп чыга анекдот. Менә бүген бәлки бис буларак син тәкъдим итәрсең менә яңа үзеңнең соңгы җыентыгыңнан бер анекдот. Юк, Айваз, кызганычка каршы. Карвалны бирәм. Юк. Теге 2000-не түлим. Юк, Айваз. Гафу ит. Бүген бик җитди темаларга сөйләштек. Матур итеп сөйләштек, аралаштык, концерт турында сөйләштек. Бузып куясы килми ахыры. Әле алайса синең концертыңда 10 ноябрьдә уникаль концертында синнән бер-ике свежий анекдот ишетә алачакмы халык? Шуны гына бер кичкенә генә шанс бир инде безнең тамашачыларга. Менә күп опрослар үткәргән бар, күп мнениеләрдән, күп фикерләрне тыңлаган бар. Халыкның миннән анекдот ишетәсе килми. Килми икән. Чөнки мине күрәләр, минем амплуа бит мин шундый моңлы, озын киләр җырларга шулай инде ул дип. Ләкин без бу стереотипны бәлкем җимербез вакыты-вакытны. Ләкин әле мин сиңа вәгъдә бирә алмыйм, 10 ноябрьдә миннән анда анекдотлар ишетәрсез дип. Үземнән көлмәсәләр кеше көлкесенә калырга тырышмабыз әлбәттә. Ләкин бүген көндә бик каты әзерләнеп, инде 10 ноябрь көнне сезнең күңелләрегезне күрергә тырышырбыз, Алла бирсә. Раяз Васыев булды Тума программасында. Күңелле, җиңел аралашу булды. Раяз, бик зур рәхмәт килгәнеңә, тыңлаганыңа. Ләкин минем син утырып сөйләрсең, мин басып сөйләрмен дигән тәкъдимгә каршы килдең. Миңа алай рәхәтрәк булыр иде. Шулай да мин сиңа үпкәләмим. Синең соңгы сүзең әйтер безнең тамашачыларга. Бәлки миңа әйтәсең киләдер. Минем соңгы сүзем түгел, Аллам сакласын. Бүгенге программа. Сау булыгыз, шу сүзем. Сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Барыгызны хөрмәт итәм, яратам. Шын күңелдән көтеп калабыз концертларыбызда. Шәхсән үземнең концертымда 10 ноябрьдә Уникслар концертлар залында көтеп калам сезне. Килегез, бергә аралашырбыз, җырлашып утырабыз. Җырлап яшик, рәхәтләнеп яшик әле шушы 3 көнлек дөньяда. Билетлар миндә бар.
Sağ olun. Пока. Bir yalgızım uyandım men erten. Yazı kalgan görüşmemiz buten. Boşap kalgan tüslü buldu dünya. Eytirsinle yaşın soğuktu mina. Yok to'xta, yok to'xta. Salma meni o'tqa. Yetishmadik bari bir minutqa. Shul minutda barda chiqdi yo'qqa. Yok to'xta, yok to'xta. Salma meni o'tqa. Atlayım eli ortqa iki adım. Işratırmın anda seni tağın. Öpkelevler uzdu indi köpten. Kilme deyip eytmesiydim buten. Kişirüler bilem jingil tügel. Hamman yoksun abitsine güngel. Sen yokta, sen yokta. To'xta vaqt, to'xta. Atlayım eli ilk yadım algan. Sina taba, sina senin yanга. Yok to'xta, yok to'xta. Salma meni o'tqa. Yetishmedim bari bir minutqa. Shul minutda barda chiqdi yo'qqa. Barda hal etildi shul bir kishni. Bir ushima jiydim bütün kishni. Kishirinde men g'ayibli deydi. Kishir meni, men yaratam seni. Bu kishda kelersin deb o'ylamadim hechda. Atlayım eli iki adım algan. Sina taba, sina senin yanга. Yok to'xta, yok to'xta. Salma meni o'tqa. Sabr etik bari bir minutqa. To'xta vaqt, to'xta bir minutqa. Sabr ichi bari bir minutqa. To'xta vaqt, to'xta bir minutqa. Bugunga mana shular. Men DJ Ayvaz sizning qarshida burishimni o'tab, tinish ko'ngil bilan ketib yo'qalam. Siz tik yotmag'iz. Kelasi topshiriqda kimlarni ko'rga tilavigiz haqida bizning turkumga Yaysa TMTV onlayn saytiga kirib yozig'iz. Biroqdan ko'rishirmiz. Пока.